Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля рус Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмаин. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләп, ризыкландырып яшәтүче, яшьләребезне олыгайтучы, олыларыбызны картайтучы, әҗәле җиткән кешеләрне, вакыты җиткән кешеләрне, яшьме ул, картмы ул, беребездән дә сорап тормый. Шулаймы, әлхәмдүлилләһ, үз хозурына алучы Раббыбыз Аллаһ Тәгалә. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә үзенең нигъмәтләре белән безне сыйлый. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның нигъмәтләре һичшиксез киң, күп, әлхәмдүлилләһ, санап бетергесез. Күп генә санарга теләсәк тә без санап бетерә алмыйбыз Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен. Шуңа күрә без һәрдаим Аллаһка шөкер итәбез. Һәм күп генә шөкер итсәк тә без шөкер итеп бетерә алмыйбыз. Иншаллаһ, Аллаһ Тәгаләнең яраткан бәндәләреннән булырга Раббым үзе насыйп әйләсә иде. Амин. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безне бу җир йөзенә яратты. Беребезне дә ташлап калдырмады. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, үзенең рәхмәтен бирде, үзенең нигъмәтен биреп тора, әлхәмдүлилләһ. Үзенең иң зур бүләген, китабын үзенең бирде безгә, әлхәмдүлилләһ. Шушы китапны әй, безгә алып килүче, үзенең иң яраткан, әй, яраткан бәндәләреннән булган, әй, ахыргы пәйгамбәребез безнең үрнәк булган, безнең өчен үрнәк булган пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм 23 ел буена 23 ел буена үз, үз җилкәсендә шушы Аллаһ Тәгаләдән әманәтне алып, әйе, җир йөзенә таратып калдырды, аңлатып калдырды, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә инде, кардәшләрем, иншаллаһ, кыямәт көнендә пәйгамбәребез белән бергә булырга Раббым насыйп әйләсә иде. Аның белән бергә инде иншаллаһ, биизнилләһ, Аллаһның рөхсәте белән пәйгамбәребезнең шәфәгатенә ирешергә Раббым насыйп әйләсен иншаллаһ. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең инде шушы рәхмәтендә бездә булырга насыйп итсен инде Аллаһ Тәгалә. Һәм инде күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз, догаларыбыз, әлхәмдүлилләһ, һич даим ахыргы пәйгамбәребезгә ирешеп торса иде. Һәм инде, кардәшләрем, инде менә әлхәмдүлилләһ, тагын кабаттан без шушы Кукмара үзәк мәчетендә очраштык бер еллардан соң инде. Аллаһ шөкер дип әйтәсем килә, чөнки инде бу чыннан да Аллаһның рәхмәте, без бу җиргә җыелыштык икән, Аллаһның фәрештәләре җыела монда. Алар безнең өчен истигъфарда торалар, Аллаһ Тәгалә каршында безнең өчен гафу сорыйлар, әлхәмдүлилләһ. Бәлки шушында җыелышып, инде таралышканда гөнаһларыбыз кичерелгән, изгелекләребез арткан халәттә таралышырга Аллаһ Тәгалә насыйп итәр, иншаллаһ. Һәм инде килгәннәрегезгә, һәрбер атлаган адымыгыз өчен Аллаһ Тәгалә савапларын бирсә иде. Инде иң беренче сәлам догасы белән башлап җибәрәсем килә. Сәлам алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Чөнки инде әлхәмдүлилләһ, Алла Алла разый булсын. Чөнки инде әйтәсем килә, әгәр дә инде бу сәлам догасында бит инде иминлек, тынычлык, шулаймы, күңел тынычлыгы, гаилә тынычлыгы бар, ил тынычлыгы, әйе, кешенең күпме генә малы булса да, күпме генә байлыгы булса да, берсе дә күзгә күренми, әгәр дә сәламәтлегең булмаса, күңелеңдә тынычлыгың булмаса, гаилә тынычлыгың булмаса, илеңдә тынычлык булмаса, шуңа күрә инде инде барчагызга да Аллаһ Тәгаләнең сәламе булса иде, амин, иншаллаһ. Инде җәмәгать, Аллаһуга шөкер, менә кабаттан очраштык. Менә Рәдиф хәзрәт чыккачтын чакыру белән инде Алмаз хәзрәт вәгазьгә килеп китә алмасыңмы дигәч, Аллаһ теләсә килермен дидем. Әйе. Әлхәмдүлилләһ, инде менә кардәшләрем, хөрмәтле кардәшләрем, сезнең каршыгызда Аллаһ Тәгалә теләгәнгә бүген мин монда. Әйе. Һәм инде вәгазем дә минем бүген Аллаһ теләсә дип атала, иншаллаһ. Аллаһ теләге дип атала, иншаллаһ. Шуңа күрә инде Аллаһ насыйп итсен, шушы вәгазьләрне җиңеллек белән сөйләп, күңелләргә ирешеп, Аллаһ шөкер, сез дә ул вәгазьләрне кешеләргә тапшырсагыз иде, амин, иншаллаһ. Инде менә әгәр дә чыннан да берәр җиргә әйтсәләр, чакырсалар, әлбәттә әйтәсең инде, Аллаһ теләсә, Аллаһ насыйп итсә, килермен дисең, әйе. Һәм инде бу сүзләр гади генә сүзләр түгел, теге телдән генә чыккан сүзләр булырга тиеш түгел. Әлбәттә, Аллаһ теләсә, ул күңелдән чыккан, чын нияттән чыккан сүз булырга тиеш. Бераз гына. Шуңа күрә монда инде фикерлисең, уйлыйсың, менә шушы уйлаган эшеңне Аллаһ теләгенә ирештереп башкарып чыгу. Чыннан да инде шушы Әгәр монда килгәндә дә борчыласың, ниндирәк вәгазь сөйләрмен икән, ниндирәк Аллаһ Тәгаләнең аятын җиткерермен икән дип. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Удгу фи сәбилиллаһи бил хикмәти вәл мәүизәтил хәсәнә". Күркәм вәгазь белән кешеләрне яхшы нәсыйхәт белән, хикмәтле сүзләр белән чакырыгыз, ди Аллаһ Тәгалә. Әлхәмдүлилләһ, менә шушыларны уйлыйсың, барчасына ниятлисең. Мин бит әйттем, Аллаһ теләсә килермен дип. Әй, Аллаһ теләсә килермен дигәннән соң, Аллаһ Тәгалә тели бит инде минем дә килүемне. Әлхәмдүлилләһ, әгәр дә инде юлымда берәр нинди киртәләр булмаса, бураннар чыкмаса, атым йөрсә, әлхәмдүлилләһ, килә алам бит, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, исәнлегем булса, шуңа күрә инде менә шушыны фикерләп, ниятләгәннән соң, менә син инде юлга кузгаласың. Һәм инде менә шушы борчылып булса да, ничек инде хатын-кызлар үзләренең ашларын пеште микән, тәмле була микән дип борчылган сыман, син дә инде үзеңнең вәгазеңнең халыкның күңеленә керер микән, җитәр микән, аңларлар микән дип борчыласың. Иншалла, ә бит җиткерүче Аллаһ Тәгалә. Әйбәт. Аллаһ теләсә дигәч, Аллаһ Тәгалә үзе җиткерүче. Аллаһ Тәгалә күңелләрдән күңелгә салучы. Шуңа күрә инде, иншалла, Аллаһ теләсә, менә шушы вәгазьләр дә безнең күңелләргә кереп утырса иде, әлхәмдүлилләһ. Бер нәсыйхәт булса иде. Аллаһ Тәгалә каршында, иншалла, сөйләүчеләргә дә, тыңлаучыларга да әҗере булып, кыямәт көнендә, иншалла, җәннәткә керергә бер сәбәп булсалар иде. Амин, иншалла. Әй, кардәшләрем, мин бүген менә шушы Аллаһ теләге турында сөйлисем килгәч, әй, без бит инде беләбез, Аллаһ теләсә дибез, Аллаһ кушса дибез, Аллаһ насыйп итсә дибез, Аллаһ боерса дибез, әйе, гарәпчә инде иншә Аллаһ дибез, шулаймы? Әйе, әй, русча инде если Аллаһу угодно дибез, әйе, шуңа күрә инде нинди генә телдә әйтсәк тә, нинди генә менә җиткерсәк тә, ләкин барчасы да ул безнең иманыбыз. Иман, Аллаһ теләсә дигән сүз ул безнең тәкъдиребезгә бәйле яки инде менә шушы иманыбызга бәйле сүзләрдән булып тора. Шуңа күрә бу сүзләр белән без бер дә шаярмыйбыз. Һәм инде Аллаһ Тәгалә үзенең китабында, Коръәни Кәримдә, Кәһаф сүрәсендә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим". Әйе, менә бит инде бүген җомга киче, шулаймы? Җомга киче, Аллаһка шөкер, бөтенебез дә шушы җомга кичендә яки иртәгә җомга көнендә Кәһаф сүрәсен укыйбыз бит инде. Бу бит инде сөннәттән булып тора. Шуңа күрә инде менә шушы Кәһаф сүрәсендә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ла такуланна ли шәйин инни фаилун залика гада илля ан яша Аллаһ. Вазкур раббака иза насита ва кул аса ан яһдияни рабби ли акраба мин хада рашада". Аллаһ Тәгалә әйтә, бер эшне эшләргә теләсәң, ди, әйе, мин аны иртәгә эшләрмен дип әйтмә, ди, әйе. Әйт, ди, мәгәр Аллаһ теләсә генә мин аны эшләрмен дип, ди. Әгәр Аллаһ теләсә дияргә онытсаң, соңыннан зикер кыл, искә төшер Аллаһ Тәгаләне биеклә, шаять минем Раббым туры вә үзенә якын булган юлга ныклы кылыр дип, ди. Менә шуңа күрә күп вакытта инде без әйтеп ыргытабыз ниндидер сүзләр, әй, иртә моны эшләрмен, әйе, менә мондый иртәгә торгач шунда барырмын әле, яки шуны утыртырмын әле, дип әйтеп ыргытабыз да, кайбер вакытта шайтанның вәсвәсенә иярепме, яки үзебезнең ахмаклыгыбыз аркасындамы, әйе, онытып җибәрәбез Аллаһ Тәгаләнең, әйе, теләген, әйе, Аллаһ Тәгаләнең теләген. Һәм инде, әлбәттә, без әгәр дә татар телендә әйтсәк, Аллаһ теләсә диеп, шулаймы? Ничектер ул якынрак, әй, уйлап әйтәсең. Әй, чыннан да бу минем эшем, минем ниятем Аллаһның теләгенә туры килер микән дип уйлап әйтәсең. Ә күп вакытта инде менә бүгенге көндә безнең инде иншалла дип кергән бит инде гарәп теленә, ничектер без аны кайбер вакытта фикерләр фикерләмибез дә, уйлап та куймыйбыз. Әгәр дә кардәшең иртәгә килә аласыңмы син мәчеткә дигәч, иншалла дибез. Әй, ә без фикерләмибез. Аның турында уйлап та карамыйбыз. Әле без иртәгә бара алабызмы инде, без әйтеп ыргытабыз. Яки берәр нәрсә бурычны кайтарырга сорасак, мәсәлән, берәрсенә бурычка акча биреп торасың да, кардәшем, син теге мин биреп торган бурычны кайтар инде дигәч, иншалла, иншалла ди. Әй, ул аны уйлап та карамады, нәрсә эшләде? Шундук әйтеп ыргытты да, и шуннан соң инде ничектер онытып та җибәрде. Шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә инде син Аллаһ Тәгалә каршында нәрсәдер вәгъдә бирәсең икән, иртәгә ул эшне эшләргә ниятлисең икән, әлбәттә, синең иң беренче ниятең. Ниятең. Аны Аллаһ ризалыгы өчен бу эшне эшлим әле. Яки шушы мине чакырдылар бу, бу мәчеткә, ярдәм итәргәме барырга, яки инде бу эшне эшләргә мине чакырдылар, яки бу бурычны кайтарыргамы мине чакырдылар. Әйе, шушы вакытта инде синең беренче ниятең. Икенчесе фикерең. Әйе, фикереңне салып, әйе, бу эшне ничегрәк эшләрмен. Яки инде берәр шәһәргә сине чакырдылар икән, тукта әле, минем машинам төзекме соң? Мин әйттем дә бит, иртәгә килермен дип. Әйе, минем ул машинамның бензины бармы соң? Иртәгә минем машинам белән барырлык, әйе, тәгәрмәче бармы соң? Менә шуларның бөтенесен фикерләп, уйлаганнан соң да, Аллаһ теләсә, кардәшем, килермен дип, яки инде Аллаһка тапшырып, үзеңнең шушы гамәлеңне эшләргә ниятлисең. Ниятлисең. Әгәр дә инде син аны телдән генә, күңелдән түгел, телдән генә Аллаһ теләсә килермен дип әйтәсең икән, һәм аны инде җиңел белән карыйсың икән, бу инде синең дә теләгең түгел, һәм инде син бу эшне эшләргә дә ниятең дә юк иде. Шуңа күрә инде җәмәгать менә бу, менә шушы әйтеп киттем, Рәдиф хәзрәт чакыргачтын да мине монда Аллаһ теләсә килермен дип ниятләдем, әй, уйладым, әй, бу вакытта килә аламмы? Хәтта бүгенге көндә интернетка кереп карыйсың, ул көнне погода ничек булыр икән, әй, ул вакытта буран булмас микән, әй, җиңеллек булыр микән, юлларда бозлавык булмас микән, яңгыр яумас микән дип, әй, бөтенесен карап, менә шушы килер эшеңне, барыр эшеңне, барыр юлыңны фикерләп, Аллаһка тапшырып чыгу, бу чыннан да Аллаһ Тәгаләнең, әй, теләгенә, синең теләгеңнең ирешүе кирәк булуын аңлыйсың инде. Яки инде, мәсәлән, алсак игенчеләрне, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, менә яз көне дә инде үзебезгә карасак та инде, һәрберебез дә ниндидер кыяр, монда помидор утыртырга тырышабыз, шулай бит, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде шушы кишерне утыртырга, әлбәттә, утыртыр алдыннан фикерлисең, шулаймы? Бу кояш ягына булыр микән, кояш бу яктан төшәр микән дип. Шуңа күрә инде, кардәшләрем, бу вакытта да бөтенесен дә уйлагач, нинди көнне, кайсы вакытта утырта, һәм әйтеп куясың, Аллаһ теләсә, мин шушы көнне яки иртәгә утыртачакмын дип. Әйе. Әле утыртканнан соң да шушы карап үстереп, бу шушы утырткан игенеңне, әй, нәтиҗәсенә көз көне алу нияте белән, шулаймы? Чөнки син игенне утырттың да аны ташлап калдыру түгел, анардан нинди дә уңыш алу, шулаймы? Һәм инде әйтәсең, Аллаһ теләсә, мин көзгә бит уңышын алырмын дисең, шулаймы? Аллаһ Тәгаләнең теләген телисең. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә үзенең теләген җиткереп, яңгырын яудырып, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә миңа насыйп итсен дип, уңыш алу нияте белән. Әйе. Ләкин инде кайбер вакытта бер үк кешеләр бер үк нәрсәләрне утырталар, һәм ни сәбәптәндер кемнеңдер уңышы уңа, кемнекедер юк. Әйе. Бу да Аллаһ Тәгаләнең теләгенә туры килү. Шулаймы? Кайбер авылда хәтта менә кайбер вакытта күренә, бер авыл күрше бер эчендә яңгыр ява, бер эчендә яңгыр яумый. Андый да була, шулаймы? Җиле бер якта исә, икенче якта исмәскә мөмкин. Шуңа күрә инде, кардәшләрем, бу Аллаһ Тәгаләнең теләге. Аллаһ Тәгаләнең теләге, шуңа күрә дә инде онытырга ярамый, нәрсәне дә булса эшләр алдыннан Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде дип, яки Аллаһ Тәгалә теләсә дип сорау, Аллаһ Тәгаләнең теләгенә ирешү нияте белән эшләү. Әле бит аннан соң уңышны алганнан соң әле аны бит әле кулланырга да кирәк. Әйе. Әлхәмдүлилләһ, әбиләр әйтәләр, исәнлектә, саулыкта ашарга насыйп итсен Аллаһ Тәгалә дип. Әйе. Монысы да бит зур теләк, шулай бит, Аллаһ Тәгаләнең. Чөнки алган уңышыңны да ашый алмаска мөмкинсең. Әйе. Шушы иртәгесен нәрсә буласын белмисең. Иртәгесе көнең дә синең кем кулында? Аллаһ кулында. Шулаймы? Алырсың кечкенә уңышыңны. Ахирәткә китеп барырсың, чирләп китәрсең, ризык кермәс, ризык үтмәс. Шуңа күрә инде, әлбәттә, менә шушы алган ризыкка да, әлхәмдүлилләһ, әбиләр, бабайлар әйтәләр, шушы ризыкны, алган ризыгыбызны, алган уңышыбызны Раббым Аллаһ Тәгалә насыйп ит инде кулланырга дип. Хәтта кием алганнан соң да әйтәләр, без кечкенә чакта әйтәләр иде, җылы тәнеңдә тусын дип. Җылы тәнеңдә тусын дип, Аллаһ Тәгалә каршында шушы киемне дә киеп, киеп куллана алмаска мөмкин, шулаймы? Шуңа күрә дә бу да Аллаһ Тәгаләнең теләгенә туры килеп, менә шушы алган киемнең тәндә тузуын, җылы тәндә тузуын сорыйлар иде. Шуңа күрә инде җәмәгать, әлбәттә, иң беренче, иң беренче һәр вакытта да һәр нәрсәне эшләнешендә Аллаһ Тәгаләнең теләгенә ирешү, үзебезнең менә шушы һәрбер эш эшләр алдыннан Аллаһ теләсә дип әйтүебез, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең биеклеген танып, иманыбызның ныклы икәнен Аллаһка тапшыруын күз алдында тотып, һәм инде минем эшемнең, минем нәтиҗәсе Аллаһ кулында икәнен аңлау. Аллаһ кулында аңлау. Минем тормышымның нәтиҗәсе, минем тормышым Аллаһ кулында икәнен аңлау, бу инде менә шушы иншааллаһ яки Аллаһ теләсә дигән сүзләргә туры килә. Әйе, әлхәмдүлилләһ. Яки инде, мәсәлән, син кая да булса вәгъдә кылдың икән барырга, мәсәлән, Казаннан Чаллыга, әйттең кардәшеңә, һәм инде юлга чыктың икенче көнне, бөтенесен фикерләдең, бөтенесен ниятләдең, карадың, атыңны төзекләндердең, әлхәмдүлилләһ, юлга чыктың. Ләкин ниндидер сәбәпләр чыгып, әйе, анда бураны чыктымы, әйе, яки инде ниндидер сәбәп булып машинаң ватылдымы икән, моның артында җәмәгать хәерлелек ята. Хәерлелек ята. Аллаһ Тәгалә хәбәрдар, Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне алдан белүче, без белмәгәнне, әйе, без белмәгәнне нәрсә? Аллаһ Тәгалә белә. Һәм инде, әлбәттә, инде мин сөйләгәнем бар микән, бер генә менә Аллаһ Тәгалә хәбәрдар һәр нәрсәне алдан белүенә бер бабай, әлбәттә инде, улы, оныгы була, оныгы була, әти-әнисе булмый, ятимнәрдән була. Һәм инде бер вакыт шулай базарга керә, велосипедта килә дә, базар кырыена велосипедын куеп, кереп китә базарга. Базардан чыга, велосипедын урлаганнар. Шушы вакытта инде бик борчыла, болай да ятим бала бит инде, кайта чаба-чаба бабасы янына, җылап, баба, минем велосипедымны урладылар инде, менә велосипедсыз калдым инде дип, бабасы инде бик жәлли, әлхәмдүлилләһ, булган бөтен акчамны алып ди, киттем шушы балага велосипед алырга ди. Велосипедны иң яңысысын, иң яңасын алдык ди, һәм кайтып барабыз ди. Кайтып барганда инде, әйе, шушы баласы инде оныгы үзен бит инде уже күрсәтә, мактанасы килә инде, велосипеды белән борылып куя да, бабай ди, теге минем велосипедымны урлаган кеше, әйе, игелеген күрсен инде аның ди. Ник алай әйтәсең, улым дигәч, әйе, әгәр дә ул урламаган булса, мин яңа велосипедта йөри алмаган идем ди. Әйе. Менә җәмәгать, әле бер генә бер генә минут, бер сәгать эчендә генә шушы баланың ничек борчылуын без күрәбез бит инде, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Ул бит хәбәрдар түгел, алда нәрсә буласын белмәде, шулаймы? Инде борчылды, борчылды. Әй, аның күңелендә борчу булды. Ләкин инде бер сәгатьтән соң Аллаһ менә нәрсә бирде? Хәерлелекне бирде, шулаймы? Борчылу бер нәрсә, ләкин аның артында Аллаһ Тәгаләгә генә мәгълүм булган хәбәр ята. Аллаһ Тәгаләгә мәгълүм булган гыйлем ята. Әлхәмдүлилләһ, шушыны нәрсә эшләде? Аллаһ Тәгалә аннары соң аны күрсәтте. Ләкин инде менә шушы бер сәгать элек булган борчылудан соң бу балага нәрсә килде? Шатлык килде. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән менә шушы шатлык килүе. Менә шуңа күрә, кардәшләрем, әйтәсем килә, әгәр дә инде син берәр җиргә Аллаһ теләсә дип әйтеп тә бара алмасаң, әй, барып җитә алмасаң, бөтен эшеңне эшләсәң дә, яки ниндидер сәбәпләр чыгып, буран чыгып монда, машинаң ватылыпмы, анда инде, әй, ниндидер хәерлек ята. Ул вакытта нәрсәңне нитәсең? Сабырлыгыңны кабызасың. Сабырлыгыңны кабызасың. Чөнки инде менә кайбер вакытта шундый эшләр эшләп алырмын дисең инде. Менә мин иртәгә менә шуны тотам да, эшлим дә, миңа 100 мең акча керә дип уйлыйсың, шулаймы? Ләкин ниндидер сәбәптән ул сиңа керә алмый. Әй, эшли алмыйсың син аны. Һәм инде шуннан соң күп вакытта нәрсә эшлим? Эй, борчыла башлыйбыз. Әгәр дә мин менә болай иткән булсам, мин болайрак иткән булсам, килеп чыккан булыр иде бит дип уйлыйсың. Ләкин җәмәгать аның артында хәерлелек ята. Шуңа күрә дә без мөселманнар беркайчан да борчылырга тиеш түгел. Нәрсә әйтәбез? Әлхәмдүлилләһ дип әйтәбез. Шулаймы? Сабырлыгыбызны кабызып, чөнки сабырлык ул Аллаһ Тәгалә каршында зур әҗер савап, һәм инде шуңа күрә дә инде җәмәгать без үзебезнең нәтиҗәбездә Аллаһ Тәгаләнең минем Менә шуны аңларга кирәк. Минем теләгем әле ул бер нәрсә. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең теләге минем теләгемнән өстенрәк. Өстенрәк. Һәм инде минем теләгем әле ул менә ул эшнең барып чыгасы икәнен дә түгел, ә Аллаһ Тәгалә теләсә генә ул минем эшем килеп чыгу. Менә бу инде чыннан да нәтиҗәнең, иманның бер шарты, нәтиҗәнең булуы Аллаһ Тәгалә каршында икәнен без аңларга тиешбез. Әйе. Менә шундый бер кызык вакыйга була. Бер егет инде үзенең мотоциклын сатырга базарга китә. Юлда инде бер бабай әйтә: "Кая барасың, улым?" ди. Әйе. Ул әйтә: "Мин инде мотоциклны сатырга барам", ди. Аллаһ теләсә сатам дип әйт, ди. Егет әйтә: "Менә мотоциклым инде. Барам мин, минем кулымда бит инде. Теләсә, теләмәсә, мин аны сатам инде", ди. Әйе. Һа, бара да көне буе тора, сата алмый инде, алмыйлар, карамыйлар да инде. Кич җитә, кич җиткәчтен, шуннан соң инде бер кеше килә дә, күпмегә сатасың мотоциклны? Менә шулай, шулай сатам, ди. Бир әле, ди. Йөрими син, яхшы йөрими мотоцикл, яхшы йөри, ди. Йөреп карыйм әле, ди. Әй, утыра да и китеп бара. Бу егет көтә, көтә, юк, теге кеше әйләнеп килми, әй. Шуннан соң инде борчыла, кич була инде, и кайтып бара. Шуннан соң инде бабай әйтә: "Нәрсә, улым, сата алдыңмы?" Алла теләсә, мин аны алып барачакмын. Алла теләсә, мин аны сатачакмын. Алла теләсә, мин аны, әйе, акчасын алачакмын. Алла теләсә, улым, инде хәзер син соң инде, ди. Алла теләсә, күпме әйтсәң дә, инде син аны кайтара алмыйсың. Мин сиңа башында әйттемме, ди, Алла теләсә дип әйт, ди. Ә менә инде син коры калдың, ди. Менә шуңа күрә инде, җәмәгать, Аллаһ теләсә дип, һәрбер эшнең эшен, әйе, Аллаһ теләгенә ирештерү, инде бу инде безнең арабызда бик зур нәтиҗә. Әле менә 90 елларда да беренче, әлхәмдүлилләһ, әбиләр әйтә иде: "Улым, Аллаһ теләсә дип әйт, һәрбер эшеңне эшләр алдыңнан", дип. Хәтта инде бик кызык гына ни китерәләр иде. Мисал, теге 30 елларда бит инде бер кеше кайткан да, әзрәк динсезлек чоры бит инде ул вакытларда. И шуннан соң инде нәрсә эшли? Хатыны ашарга әзерләгән. Сезнең якта да бәлки моны сөйләгәннәре бардыр инде. Иренә әйтә: "Әйдә, утыр, ашыйбыз, Аллаһ теләсә", ди инде. Шуннан соң ире әйтә: "Син әзерләгән бит инде, теләсә, теләмәсә дә ашыйбыз", дип әйтә икән. Һәм инде утырыр алдыннан гына җыенгач, ишеккә звонок бирә икән. Һәм инде ачсалар, әй, сез менә тоткарландыгыз, без сезне алып китәбез, дип, репрессия чорларында инде. Һәм инде аша, ашамыйча да бу ирне алып киткәннәр инде. Һәм инде бераздан соң бөтенесе ачыклангач, кире кайтарганда да ишеккә шакый икән. Хатын ач, Алла теләсә ашыйбыз, дип әйтә, ди. Менә шуңа күрә, җәмәгать, инде ахырдан әйтергә дә мәҗбүр буласың, әлхәмдүлилләһ, шуңа күрә инде Аллаһ Тәгаләнең сүзе белән без шаярырга ярамый икәнен аңларга тиешбез. Һәм инде менә шуңа күрә дә инде менә синең һәрбер эшең, һәрбер нәтиҗәсе Аллаһ Тәгалә кулында һәм күпме икәнен, әй, иртәгесе көнен, менә монда бит Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әйтмә, мин иртәгә шуны эшлим дип. Әйт, ди, Аллаһ теләсә дип эшлим дип", бу аятта Аллаһ Тәгалә юкка гына әйтми. Һәм инде Кәһаф сүрәсендә Аллаһ Тәгалә ни өчен иңдерә моны? Аллаһ Тәгалә, чөнки менә бу егетләр, әйе, ул шундый чорда була, динсезлек чорында, бу егетләр дингә килеп, алар инде Аллаһ Тәгаләнең сүзен, әйе, өстен күреп, гыйбадәт кыла башлагач, аларны җәберли башлыйлар һәм ул җәберләргә түзә алмыйча, бу егетләр, бу Кәһаф сүрәсендә, Тау тишеге сүрәсендә, алар качып нәрсә эшли? Тау тишегенә кереп китәләр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә аларның иртәгесе көнен күпмегә калдыра? Кем белә? Ә? 300 елга, шулаймы? Аларның. Әйтәләр, уянганнан соң, ләбитне яум аңа багда яум. Без монда күпме булдык дигәч, берсе әйтә, бер көн ди, яки көн ярым монда булдык ди. Ә бит ул вакытта инде целый бер ничә гасыр үткән була, шулаймы? 300 ел. Шуңа күрә инде иртәгесе көнен синең кулыңдамы, юкмы? Менә бу инде күрсәтә Аллаһ Тәгалә каршында синең кулыңда түгел. Һәм инде бу Кәһаф сүрәсе турында, менә шушы егетләр турында да Мәккә курайшлар сорагач Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән, әйе, сөйлә әле безгә, ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, иртәгә сөйләрмен. Әйе, Аллаһ теләсә димәде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, иртәгә сөйләрмен дип. Әйе. Ләкин инде кайчан 15 көн үтте, әйе, Пәйгамбәребезгә аять килгәнче. Шуңа күрә, җәмәгать, чыннан да, бөтен нәрсә дә Аллаһ Тәгалә кулында, пәйгамбәр дә борчылды. Һәм инде Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләде? Пәйгамбәрне өйрәтергә теләде. Гыйлем бирде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва. Инде шушы Аллаһ Тәгалә башында гыйлем Аллаһ Тәгаләнең кулында икән, бөтен нәрсә Аллаһ кулында икән без аңлыйбыз. Бүгенге менә карасак, яшьләрдә эмоция бар күбрәк. Безнең яшьләрдә. Мин аны менә кайбер вакытта инде күрәм, бер нәрсә эшлибез дип әйтсәң, сразу без аны, хәзрәт, по-любому эшлим мин аны, ди. 100% мин аны эшлим ди. Күп вакытта күп кешеләрдә шундый сүзләр чыга башлый. По-любому, иртәгә мин по-любому киләм мин аны, иртәгә мин аны по-любому эшлим ди. Шундый нәрсәләр ишеткәнегез бармы? Бар, шулаймы? По-любому дигән сүз нәрсә дигән сүз? Аллаһ теләсә дә, теләмәсә дә мин аны эшлим ди. 100% мин аны эшлим ди. Җәмәгать инде шуңа күрә инде менә шушы кешеләр бүгенгедә күбрәк нәрсәгә таяна башлыйлар? Үзләренең дәрәҗәләренә, малларына. Менә минем машинам бар бит, мин машинама утырам да киләм ди, иртә по-любому киләм ди. Яки инде бер нәрсә каршылык килеп чыга, үзенең ниндидер дәрәҗәсенә таяна башлый, үзенең малына таяна башлый. Менә шуңа күрә инде үзенең кайберсе инде көчле үзен күрсәтеп, көченә таяна башлый. Шуңа күрә инде күбрәк кешеләрнең бүгенгедә мировоззрениесе, Аллаһ, Аллаһ, аларның мировоззрениесендә Аллаһка урын калмый, җәмәгать. Аллаһка урын калмый. Шуңа күрә инде кеше нәрсәгә үзенең нәфсесенә таянып, нәфсесен өстен кыла башлый. Аллаһ Тәгаләгә караганда. Ләкин син инде аңа үзеңнең нинди кечкенә икәнен Аллаһ каршында бөтен нәрсәдә, бөтен гамәлеңдә, бөтен яшәешеңдә, иртәгесең дә синең, киләчәгең дә, бөтен тормышың кем кулында? Аллаһ кулында. Менә шуны аңлау кирәк. Шуңа күрә инде менә бу по-любому 100% дигән сүзләр яшьләргә кагыла инде, ул инде безнең лексикада урын булырга тиеш түгел. Чөнки ул кеферлек сүзләренә керә. Кеферлек сүзләренә керә, чөнки Аллаһ Тәгаләне инкар итү үзеңлегеңдә. Һәм инде без инде нинди генә гасырда яшәсәк тә, Аллаһ теләге һәрвакыт өстен булырга тиеш. Без инде элекке заманда кешеләр яшәгәннән Аллаһ Тәгалә менә бу аятны иңдергән икән, әйтегез Аллаһ теләсә дип. Әйбит. Ул инде ул гасыр эчендә кирәк булган, бүгенге көндә дә ул актуаль, актуаль Аллаһ теләсә дигән сүз. Әйе. Ул синең иманың, иманыңның бер шарты булып тора. Тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһ Тәгаләдән икәнен аңлау булып тора. Шуңа күрә җәмәгать менә шушы Аллаһ теләсә, иншааллаһ дигән сүзләр, алар буш сүз түгел. Алар биек сүзләр булып тора. Шуңа күрә әгәр дә нинди генә эшеңне эшләргә ниятләсәң дә, һәр вакытта да үзеңнең түбәнчелекле икәнен аңлап, үзеңнең теләгеңнең Аллаһ теләгенә туры китерергә өметләнү икәнен күрсәтергә тиешбез һәр вакытта да. Бу инде безнең тәкъдирнең яхшысына, яманына ышануның бер шартыннан булып тора инде. Менә җәмәгать, үземнең тормышыма тукталасым килә. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Яшь яшьтән миңа инде 80нче елларда намазлар өйрәнергә инде Аллаһка шөкер, яшьтән үк менә шушы Аллаһ юлына басырга. Ләкин ул чорларда әле намаз укучы бик сирәк иде, намаз. Инде намаз укучылар бар, әби-бабайлар, ләкин өйрәтүчеләр юк иде. Анарга барсаң, намазны сорасаң, Коръәнне инде бөтенләй аңлатучы юк иде. Менә шундый чорларда, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә насыйп итте намазга басырга. Намазга басырга миңа, әлхәмдүлилләһ. Ләкин инде бу 90нчы еллар башы ният кылдым инде Аллаһ юлында гыйлем алырга, мәдрәсәгә барырга, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде мәктәпне бетергәч, мәктәпне бетергәч, инде җыенып йөрим. Аллаһның мәдрәсәсенә барып укып, шушы намаз тәртипләрен, Коръәннәрне өйрәнергә дип инде. Һәм инде шушы көзгә якынлашып килә инде, уңышлар алына инде, игеннәр җыела. Һәм инде әле бит китмәгән колхоз председателе килде дә, классташым белән икебезне чакырды салам җыярга. Кырга салам җыярга, мин авыл малае, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән икебезне чакырды шушы салам җыярга. Үземнең хатирәмне мин аны бик күп сөйләгән юк иде публикация публикага. Һәм инде бүген дә менә аралашасым килә бу гыйбрәтле хәл белән инде, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде мин тыңлап чыктым. Икебезгә дә Берәр тракторист белән ул вакытта ресторан дигән тракторлар бар иде, хәтерлисезме? Теге шакмаклырак тракторлар. Һәм инде шушынарга артына басып без инде ничек атала, волокуша дип атала бит инде, сездә ничек аталгандыр, анысын белмим. Сездә дә шулай атала, салам җыя торган теге. Дүрт лыжадан торган шундый волокуша, ике ягында трос белән бит инде. Әлхәмдүлилләһ, обедка кадәр, илә намазына кадәр дип әйтим инде, ашаганчы инде, ул вакытта колхозда алып килеп ашаталар. Бик тәмле була иде безгә. Белмим, хәзерге ул чорлар инде истәлекле генә булып калды. Һәм инде шулай инде обедка кадәр без тартып йөрибез. Зур кырда инде ике яктан трактор белән тагабыз, тартып төшәбез. Әлхәмдүлилләһ инде. Һәм инде шушында уйланып, фикерләп, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен мин гел уйланып йөрим инде. Аллаһ Тәгаләнең шушы нигъмәтләре турында фикерләп йөри идем инде. Һәм инде миңа шундый уй килде. Аллаһ Тәгалә мәтәм. Менә мин сиңа әлхәмдүлилләһ ышанам, Аллаһ Тәгалә. Ләкин миңа бер мөгъҗиза күрсәтсәң иде дим. Аллаһ Тәгаләдән сорыйм. Син мине үтермә дә, әй бит. Әй. Имгәтмә дә, исәндә калдыр. Әй, бу мөгъҗизаң белән дим инде. Бу илә намазына ашаганчыга кадәр инде. Һәм инде әлхәмдүлилләһ ашадык, туктадык, ашадык, эчтек инде. Һәм инде беренче саламны тартырга дип минем тракторым артына менә шундый трос белән волокушаны яшьләр аңласын өчен, ул менә шундый дүрт лыжадан тора. Монда ике өч лыжасы, монда уртасында кеше сыярлык кына шундый бер тан ике лыжасы бар. Ул каядыр бер тонна, тонна ярымлык шундый тимерләр, швеллерлардан торган лыжалар инде. Әлхәмдүлилләһ, очлы. Һәм инде бу якта трос белән тагып менә торган, артта инде зур, зур трослар саламны. Әй, кемнәр инде хәтерли? Әлхәмдүлилләһ, шулаймы? Һәм инде менә шуны тартып инде минем трактор тартып менеп китте волокушаны. Әлхәмдүлилләһ, тартып менә бит инде ерактан. Менеп җиткәч, минем артыннан дустымның, классташымның тракторист белән менеп баралар инде, артына басып менә. Һәм трактор туктады да, миңа ычкындырырга тәкъдим итә инде тракторист. Мәсәлән, кычкыртып ала да инде, мин инде ычкындырам. Ул аны карап тормый. Мин ничек әйтим, бу пальцны күтәрдем һәм инде тросны тартып чыгардым. Һәм инде аның инде теге треугольнигы бар бит инде. Шуннан соң күтәргәч, мин тросны җибәрдем һәм пальцны җибәрдем. Һәм инде трос аска кереп китте яңадан. Пальц төште дә, тракторист карамады, шоп тартып китте дә, мин автоматически волокуша астына кереп киттем. Бер тоннадан артык волокуша. Һәм инде прямо ике лыжа арасына кереп кителде. Һәм инде баштан аякларыма менде. Аннан соң инде ул мине бәреп екты бит инде. Аннан соң күт ягыннан чыгып, менә шушы аркама кадәр менде дә, мин инде кычкырам. Эй, эй, тукта дим. Һәм шушы вакытта башымнан бөтен тормышым, әй, кыска гына тормышым булса да, бөтен көне белән үтеп китте тиз арада. Әй, һәм инде үземә әйтәм: "Эй, Алмаз, син үлдең инде", дим. Үлдең дим инде. Үземә үзем нәтиҗә чыгарып, үлдең инде дим дә, әй, трактор мине менә бит инде, әгәр дә карасаң, Аллаһның рәхмәте белән, әгәр дә ул минем аркадан чыккан икән, күттән чыккан икән, ул минем баштан да чыгарга тиеш. Ул чыкмый минем баштан. Менә шунда җитте дә җилкәмә, ул мине тартып китте кыр буйлап. Менә шул бара инде. Һәм инде арттан минем менгән тракторист күреп алып, тиз генә генә классташыма әйтеп, ул чабып килеп, теге трактор алдына чыгып, аны туктатып, һәм инде менә шушы волокушаны, тоннадан артык волокушаны күтәреп алып, мине чыгарды. Әйбәт. Әлбәттә, инде тракторист чыкты да, аның күзләре шар. Ул бит инде хәзер куркты, үзе дә әйбәт. Ә мин чыктым да, минем бер җирем дә авыртмый. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә мине исән дә калдырды. Һәм инде бөтен җиремне кагам. Ә бу минем дустым, аннан соң шушы волокушаны күтәреп карый, әйбәт. Ул аны күтәрә алмый. Күтәрә алмый. Бу бик авыр, әлхәмдүлилләһ, анарга булды. Һәм инде җәмәгать шушы вакытта тракторист караган вакытта мин бит инде аңлыйм. Бу минем теләгем Аллаһның теләгенә туры килде. Аллаһ Тәгаләнең теләгенә туры килде һәм кабул булды шушы вакытта. Шулаймы? Һәм инде менә шушы, һәм инде мин әйттем, эй, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә, күрсәттең бит могҗизаңны дидем дә, эй, Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, мин инде шушы Аллаһ Тәгалә могҗизасын күреп, чыннан да бу тормышта синең теләгең, әгәр дә чыннан да син нәрсәнедер Аллаһ Тәгаләдән сорап, әй, моны күрәсең килсә, Аллаһ Тәгалә сиңа син теләгән нәрсәне үзенең теләге белән туры китереп, нәрсә эшли? Безгә күрсәтә, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә инде Аллаһ шөкер, исән калдырды Аллаһ Тәгалә. Менә исән калмаган булса, мин монда утырмаган булыр идем. Әлхәмдүлилләһ, килеп, менә сезнең каршыгызда инде бу чыннан да зур могҗиза булды. Һәм инде бүгенге көндә инде менә шушы инануыма, ул миңа тагын бер кат иманыма Аллаһ Тәгалә өстәп җибәрде. Аллаһка шөкер, инде Аллаһ Тәгалә безне бу иманнан ташламаса иде. Аллаһ Тәгалә һәр вакытта да Аллаһка гыйбадәт кылып яшәргә Раббым насыйп әйләсә инде. Инде менә шушы тормыш, аннан инде тагын бер нәрсә әйтәсем килә, кардәшләрем, тукталасым килә. Бүгенге көндә иншаллаһ сүзе икенче төсмер алып бара. Икенче төсмердә нәрсәне эшләү теләге түгел, киресенчә бу эшне эшләмәү нияте белән уятучы сүз кебек булып кала бүгенге көндә. Әйе. Мисал өчен, иртәгә мәчеткә булышырга менә әйтеп киттем бит, килә аласыңмы дигәч, теге кеше әйтә, Алла теләсә, иншалла ди инде, әйе. Әйе. Аның җавабында, ул кешенең җавабында, әйе, җавабын биргәндә, аның беркайчан да фикерендә бу нәрсә булмады. Әйе, әйтә, аның фикерендә, әйе, аңларга да теләми ул аны нәрсә иртәгә эшләячәген. Әйе. Бер вакыт шулай мәчет кырыенда мәдрәсә төзергә җыенабыз. Әйе, кайта инде бруслар, теге такталар, аны бушатырга кирәк. Әйе, мин яшьләрдән сорыйм, иртәгә киләсезме дим. Әйе. Иншалла ди, киләбез диләр инде. Әйе. Шуннан соң төзеп утырттым да барысын да. Әйе, мин бит инде хәзрәт кеше, төзеп утырттым да әйтәм. Вәгъдә бирәсеңме дим. Әйе. Белмим, хәзер иртәгә бит минем әзрәк эшем дә бар инде ди. Әйе. Икенчесеннән сорыйм. Син вәгъдә бирәсеңме ди. Ну, хәзер белмим шул иртәгә килә алырмын микән ди. Менә җәмәгать аның Алла теләсә дигән сүзе ничек булды? Әйе. Юк, мин иртәгә килмим дигән сүз белән туры килә башлады. Шулаймы? Шуңа күрә инде, әгәр дә син нәрсәне дә эшләргә нитәсең, чыннан да бунда фикер ятырга тиеш. Синең теләгеңнең уянырга тиеш, Аллаһ Тәгаләнең теләгенә туры килсен өчен. Шуңа күрә инде җәмәгать бу инде уен сүз булырга тиеш түгел. Бу, мәсәлән, кешедә теге өмет чаткысы юк яки әйе, моның фикерендә иртәгә килү юк, бөтенләй юк. Әйе, ул инде нәрсә эшли? Фикерендә сине алдый башлый. Фикерендә, аның бит инде беренче теге эштә түгел, фикердә баш, башка килә бит инде. Шулаймы? Инде кеше нәрсә эшли? Әгәр дә фикердә алдый икән кеше, ул инде үзенең сүзендә дә алдый, аннары инде гамәлендә дә алдый торган кешеләрдән булып чыга. Һәм инде мин әйтим, Аллаһ теләсә киләм дип, инде беренче ният белән уянырга тиеш, аннары инде эшеңдә, сүзеңдә булырга тиеш инде, әлхәмдүлилләһ. Яки инде күп вакытта кешеләрнең күңеле кайтмасын өчен әйтәләр, ярар, Аллаһ теләсә киләм инде дип. Менә, мәсәлән, бер кеше чакыра да сине, әйдә кил әле яки бир әле дип берәр нәрсә. Ярар, Аллаһ теләсә бирәм. Теге кешенең күңеле кайтмасын инде дип әйтүчеләр дә бар. Монда да җәмәгать дөрес итеп кешегә, мәсәлән, килә алмаганыңны җиткерү хәерлерәк алдауга караганда. Алдауга караганда. Шуңа күрә инде нинди генә теге дару ачу ачы булса да, син аны бирәсең бит инде, шулаймы? Файдасы булсын өчен. Һәм кешегә дә, мәсәлән, кешегә әйтә аласың, мәсәлән, миңа ярдәм ит әле дигәчтен, син анарга Алла теләсә дип әйтергә тиеш түгел. Әй бит, әгәр дә син ярдәм итә алмыйсың, әй бит, ул вакытта әйтергә тиеш, кардәшем, ачуланма инде, мин булдыра алмыйм бит инде дип. Бу хәерлерәк, бу хаклырак, бу җиңелрәк. Әй, әлхәмдүлилләһ. Әгәр дә инде син әйтәсең икән, иртәгә киләм дә һәм фикереңдә килмисең икән, яки алдыйсың икән, яки инде менә бит килмәдем инде, Аллаһ теләде, теләмәде бит, шуңа килмәдем инде дип әйтү, ул алдауга керә, җәмәгать. Алдауга керә. Беренчедән син үзеңне алдыйсың, икенчедән син кемне алдыйсың? Галәмнәрнең Раббысын алдыйсың. Бу сүзнең алдау нәтиҗәсендә Аллаһ теләсә дигән нәрсәне, нәрсәне җиңеллеккә калдырып, әйе, галәмнәрнең Раббысы, ул Аллаһ телә, теләсә дә, әйе, син аны теләмәдең, эшләдең. Шуңа күрә инде җәмәгать бу инде бик куркыныч сүзләр, шуңа күрә инде. Яки кеше матур итеп юк дип әйтмәс өчен, кешенең күңеле төшмәсен өчен әйтә инде ди. Ләкин кардәшләр, Аллаһ сүзе белән уйнамагыз, шаярмагыз беркайчан да. Иншаллаһ сүзе җитди сүз, тәкъдиргә бәйле сүз. Иманның бер шарты Аллаһның теләге. Менә бер кыйса бар, шундый бик гыйбрәтле кыйса, моны Мәккәдә сөйләгәннәр. Әлхәмдүлилләһ, өч егет турында, аның инде бөтен исемнәре бар, ниләре бар. Әлхәмдүлилләһ, минем хәзерге вакытта хәтеремдә юк. Мин сезгә аның гыйбрәт өчен нәтиҗәсен күрсәтер өчен генә сөйлисем килә. Өч егет базарда грузчик булып эшлиләр. Безнеңчә инде әйтсәк, инде товар ташучы егетләр булып санала. Ул вакытта инде факирләр бит инде шушы эшне башкарганнар инде, кара эш дип әйтик инде. Болар өч егет арып, талып, менә шушы базар кырыена утыралар да, бер нәрсә белән хыяллана башлыйлар инде. Нәрсә дә булса өметләнеп, Аллаһ Тәгаләдән инде шул киләчәкләре турында уйлана башлыйлар инде. Һәрберсе үзенең ниндидер өмете турында, Аллаһ Тәгаләдән ниндидер хыялы турында. Һәм инде берсе әйтә, мин ди халиф буласым килә ди. Аллаһ теләсә ди, мин ди халиф булачакмын ди. Һәм инде шуннан соң килеп куялар инде. Монда инде нинди халиф булсыннар әле, монда акчалары да юк, кияргә штаннары да юк, бер нәрсәләре дә юк. Һәм инде бу егет әйтә, әгәр дә мин ди, халиф булсам ди, нәрсә сорар идегез миннән ди. Һәм берсе әйтә, әгәр дә син халиф булсаң, мин синнән яхшы йорт сорар идем, яхшы ат сорар идем, бакчалар сорар идем, акча сорар идем ди. Ә син нәрсә сорар идең ди, икенчесенә әйтә. Эй, кит моннан ди, синнән нинди халиф булсын инде ди. Әгәр дә син халиф булсаң ди, мине базарга алып чыгырлар да ди, ишәккә кире хутлы утыртырлар да ди. И бөтен халыкка әйттерсең ди, моның белән килешү төземәгез һәм йомырка артып моны куыгыз дип әйтерсең ди. Һәм инде җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән вакыт үтү, вакыт нәтиҗәләрне төрлечә кыла, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, кемгәдер гомерен озын бирә, кемгәдер кыскасын бирә, әлхәмдүлилләһ, кемгәдер байлыгын бирә, бөтен нәрсә Аллаһ кулында. Һәм инде шушы егетне бер менә хәзерге вакыттагы мобилизация чоры кебек инде, бер көрәшкә, бер сугышка солдатка алалар. Солдатка алалар. Һәм инде бу егет бик батыр була. Әлхәмдүлилләһ, моның батырлыгын инде менә шушы полководец дигән гаскәр башлыклары күреп алалар һәм инде үзләренә якын итеп ала алалар. Һәм инде шушы көрәш вакытында берсендә гаскәр башлыгы үлә, гаскәрне алып барырга кирәк кеше калмый һәм инде бу егеткә тапшыралар һәм инде бу егет үзен шушы гаскәр башлыгы итеп күреп, бу гаскәр белән дошманны җиңәләр. Һәм инде моны күргәчтен инде, әлхәмдүлилләһ, моны гаскәр башлыгы итеп куялар инде. Тора-бара моның батырлыгы тарала. Моны ишетә халиф. Халиф ишетә һәм инде үзенә хезмәткә, әлхәмдүлилләһ, русча әйтсәк, телохранитель инде, саклау гаскәренең башлыгы итеп үзенә эшкә ала инде. Әлхәмдүлилләһ, вакыт бит инде үтә бара, үтә бара, тормышлар үтә бара. Һәм инде бер вакыт халиф чирләп китә, һәм инде аның инде улы да булмый, әлхәмдүлилләһ, наследнигы да булмый дип әйтик инде. Шуннан соң инде үлеп китә дә, куярга кеше калмагач, бу егетне куялар. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның теләге, шулаймы? Һәм инде бу булган хәл, җәмәгать. Чыннан да әлхәмдүлилләһ булган хәл, тарихта бар. Һәм инде шуннан соң нәрсә эшлиләр? Бу егет әйтә. Менә ди ике кеше бар. Шуларны табыгыз әле ди. Һәм инде табып китерәләр бу ике егетне. Табып китерәләр бу ике егетне. Һәм инде шуннан соң әйтә беренчесенә. Син мине таныйсыңмы? Әйе, таныйм ди. Хәтерлисеңме, мин ди халиф булырга ниятләгән идем ди. Аллаһ Тәгаләдән сораган идем ди. Әй, халиф бул. Халиф булсам, нәрсә сорар идең дип сораган идем синнән ди. Ә мин ди сорадым синнән бакчалар, яхшы өй, яхшы атлар дип сорадым ди. Һәм инде әйтә вәзирләре, бирегез монарга ди. Ул сораган нәрсәне ди. Ә син мине таныйсыңмы ди, икенчесенә әйтә. Юк, мин сине танымыйм ди. Ничек танымыйсың? Без бит бергә утырдык. Син хәтерлисеңме? Әй, хәтерлим ди. Нәрсә сораган иде? Тегесе әйтә инде. Ул ди мине, ул килде синнән ди. Килде ди, ул синнән ди, һәм әйтте ди, әгәр дә мин нисәм, ишәккә утыртып минем теземә килешү йомыркага. Һәм вәзирләренә әйтә. Эшләгез шулай ди. Апчыгыз базарга ди, ишәккә утырдыгыз кире хотлы ди, һәм инде бөтен халыкка әйтегез моның белән килешү төземәгез һәм йомырка аттып моны куыгыз ди. Шул вакыт вәзирләр әйтә, я халиф ди, ул бит ди шаярган гына, шаярган гына инде ди. Нитмә инде, ди, аның белән, ди. Калдыр инде син аны, ди. Һәм бу егет әйтә, юк, ди, Аллаһның тәкъдире белән шаярмагыз. Әгәр Аллаһ мине халиф итеп куйган икән, ди, Аллаһ теләгән бит мине халиф итәргә, значит, ул да шуны теләгән, ди. Шулай эшләгез, ди, аның белән апчыгыз да базарга, ул теләгән нәрсәне эшләгез, ди. Менә җәмәгать, күрдегезме, әлхәмдүлилләһ, нәрсә диде? Аллаһ Тәгаләнең теләгенә, бу бит егет инде чыннан да Аллаһ теләсә, мин халиф булсам диде бит, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Чыннан да Аллаһның теләгенә ирешү нияте белән, әлхәмдүлилләһ, һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләде? Бу егетне чыннан да халиф ясады. Әлхәмдүлилләһ, аның менә шушы ниятләгән хыялы булсынмы ул, тормышка ашырды Аллаһның теләге белән, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде бу егет тә әйтте. Аллаһның тәкъдире белән уйнамагыз, диде. Әйе. Шаярмагыз, диде. Шуңа күрә җәмәгать, чыннан да менә бу нәрсә, бу кыйса чыннан да гыйбрәтле кыйсалардан булып тора. Шуңа күрә без беркайчан да Аллаһ Тәгаләнең менә шушы сүзенә, теләгенә каршы килергә тиеш түгел. Әгәр дә без нәрсәне дә булса ниятләгәнбез икән эшләргә, әгәр дә без аны чын күңелдән Аллаһ Тәгалә дип әйтеп, фикерләп, һичшиксез Аллаһ Тәгалә моны сиңа җиткерәчәк, әлхәмдүлилләһ. Синең морадыңа җиткерәчәк, ирештерәчәк Аллаһ Тәгалә сине, әлхәмдүлилләһ. Чөнки Аллаһның теләге ул биек теләк, әлхәмдүлилләһ. Галәмнәрнең Раббысының теләге. Шуңа күрә ул безнең тормышыбызда, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ теләсә дигән сүз, ул биек сүзләрдән булып тора. Шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә бер эшне эшләргә ниятләдегез икән, бер эшне эшләргә фикерләдегез икән, сезнең телегездән беркайчан да иншаллаһ, Аллаһ теләсә дигән сүз китмәсен һәрвакытта да. Һәм инде һәрвакытта да, чөнки Һәр нәрсә дә Аллаһ Тәгалә кулында икәнен без аңларга тиешбез һәм моны инанып яшәргә тиешбез. Әйе, бу безнең иманыбыздан булырга тиеш, иншалла. Һәм инде җәмәгать там бер кыйсага тукталасым килә. Бу да чыннан да Аллаһның теләгенә ирешү кыйсасы. Менә болар бөтенесе дә Кәһаф сүрәсендәге чыннан да менә Чөнки тормыштан, һәрбер нәрсә тормыштан алына, әйбәт, иншалла. Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде безнең тормышыбызда ул Аллаһ Тәгалә безгә биргән язмыш. Бер вакыт Мәдинәдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең сәхабәләре белән сөйләшеп утыралар. Һәм инде Пәйгамбәрбез әйтә, менә төрле дөнья хәлләрен сөйләшәләр инде, төрле илләр турында сөйләшәләр инде. Әйе. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, киләчәктә мөселманнар Хира шәһәрен алачаклар ди, әйтеп куя инде. Әйе. Һәм инде шунда бер гади генә гыйлеме дә булмаган мөселман егете, әйе, исеме Шугаил, әйе, аны инде Кураим ибн Ауз дип тә килә галимнәрнең инде инде тарихта инде, әйе, шатлыгыннан сикереп тора да, Я Расулаллаһ, бу Хирада, әй, шәһәрендә, әй, монда ди, бер патшаның бик матур кызы бар ди, ишеттем ди, әй, әгәр дә ул Хираны алсак, ул кыз минеке булса ярыймы ди. Аллаһ теләсә синеке булыр ди пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Әйе, моның инде бу кызның бик матурлыгы, чибәрлеге бөтен дөньяга таралган була инде, әлхәмдүлилләһ. Әйе, һәм инде бу егет, әйе, бу гади бер безнеңчә әйтсәк, авыл малае, әйе, шундый бәлки гыйлеме дә булмагандыр, гади, бик гади була инде. Әйе, хәтта пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә, әйе, монардан инде көлеп куя инде, шундый елмаеп, чөнки пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе дә шаяра торган була. Әйе, без беләбез бит, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм һәрвакытта да шаярды. Менә шаяруы да аның бер вакыт бер әби килә дә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына, "Я Расулаллаһ" ди. Бу әби чын күңелдән бит инде, әлхәмдүлилләһ, килгән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына. Әйтә, "Я Расулаллаһ, сора әле минем өчен ди җәннәтне" ди. Әйе, җәннәткә керим әле ди, сора әле минем өчен ди. Шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, әбиләр җәннәткә керми ди. Бу әбине борчылып куя инде, җылый башлый. Ничек инде әбиләр җәннәткә керми? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм чөнки сөйләсә хаклыкны сөйләп торган була, пәйгамбәр алдый торган булмый. Әбиләр җәннәткә керми, әбиләр кызлар булып җәннәткә керә ди. Менә җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә үзе дә шаярта торган була. Һәм инде бу егет килгәннән соң дә, менә шушы Абдул Масихның кызы Кирама, Әйе, миңа булса ярыймы бу ди. Яки инде теге алимә малы бит инде, әлхәмдүлилләһ. Әйе, ул синеке ди, Аллаһ теләсә ди пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Кирама кызы бик матур була инде, әйтеп киттем инде. Әлхәмдүлилләһ, иншаллаһ, һәм инде күпмедер еллардан соң инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән Гомәр халиф булган чорында мөселманнар Хираны ачалар инде. Алалар дип әйтик инде, камап алалар. Аның гаскәр башлыгы ул вакытта без беләбез тарихтан Халид ибн Валид була. Әйе. Һәм инде шуны камап алганнан соң Шувайл шушы нәрсә эшли? Халид ибн Валидның гаскәрендә Аллаһ Тәгалә менә карагыз, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы гаскәрдә булу, шушы вакытта, әйе. Аллаһның теләге белән, рәхмәте белән шушы гаскәрдә булуы беренчедән. Шулаймы? Һәм инде Халид камап алгач, әле шәһәрне алмаганнар, условие тәкъдим итә боларга. Капитулировать итәргә. Әй. Менә ди, ачыгыз безгә ди, буны тапшырыгыз ди. Әй. Һәм инде шул вакыт шулай килә дә, условие язган вакытта, условие язалар бит инде. Әй, гаскәр башлыгына. Менә ди, беләсеңме ди Халид, миңа ди пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу патшаның кызын Кирамны вәгъдә итте ди. Әйе. Халид ибн Валид әйтә, бер гади генә мөселман килгәндә, ә синең ди шаһитларың бармы синең, свидетельләрең бармы? Бар ди. Һәм инде ул үзенең шушы шаһитләрен алып килә дә, шушы условиега, менә шушы шартка, шарт куялар бит инде, нигә кертәләр шушы кирамны, әйбит, бу шуайлыга тапшырырга ди. Тапшырган, әлхәмдүлилләһ. Ә инде бу бит инде шулай да шушы теге кызның матурлыгы белән ничә еллар яна ул бит инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вакытыннан аның матурлыгына хыялланып, әлхәмдүлилләһ, яши бит инде, гомерен үткәрә. Әлхәмдүлилләһ, бу шуны алам дип инде әлхәмдүлилләһ, хәтта условиягә шартка кертәләр инде. Һәм инде шуннан соң инде бу хәбәр, әлхәмдүлилләһ, шушы условиене бу хатынга килеп җитә. Шунда крепостьтагы хатынга килеп җитә, шушы принцессага. Инде ул, ләкин инде өлкән яшьтә була инде ул. Хатын инде өлкән яшьтә була. Аның матурлыгы инде бераз киткән дә була инде. Ләкин инде бу егет әле бу ир, ир заты инде күрмәгән, ләкин инде монарда шундый теләк бар, шулаймы, әлхәмдүлилләһ. Бу принцесса турында ничә еллар уйлаган, бу минеке булыр дип инде. Һәм инде һәм бу хатын әйтә инде, әй, бу ахмак минем кайчандыр булган матурлыгымны ишетеп хозурлангандыр инде ди. Әй. Белмим икән матурлык вакытлыча гына икәнен ди. Һәм олы хатын инде инде шушы килешүгә риза булып, үзе чыга Шуайлы ягына. Шуайлы янына инде килә. Әй. Һәм инде бу гыйшык хыяллары белән хыялланган Шувайл үзенең күптәнге бүләген көтеп тора инде, көтә инде бу. Шулай бу хатынның җыерчыклы йөзләрен күргәч, сүзе югалып китә. Русча әйтсәң, потерял дар речи. Бу хатын сүзне башлап җибәрә инде. Нигә кирәк мин инде ди, минем кебек карчык сиңа ди. Ә бит инде теге үзе дә сүзен югалтты, бу шулай нәрсә эшләргә белми, басып тора, әйе. Һәм инде башына теге сугып ала инде, әйе, фикер килә дип әйтик инде. Нигә бу минем бу хатын өчен, азатлыгы өчен акча алмаска икән ди. Әйе. Һәм инде нәрсә? Шулайның әнисенең малае булмамын, әгәр дә мин анардан 1000 дирхам акча алмасам ди. Ә бит инде котылырга да кирәк бу карчыктан. Һәм инде котылганда да нәтиҗә белән булсын ди инде. Фикер суга һәм инде әйтәм инде шулайның әнисенең малае булмамын, әгәр дә мин бу хатыннан 1000 дирхам алмасам ди. Һәм инде бу карчык та хәйләкәр була. Әйе. 1000 дирхаммы ди, ул бигрәк күбрәк тә инде ди дигән була инде үзе. Әйе. Һәм инде шуннан соң тиз генә генә ризалаша. Ярар, мин ди 1000 дирхамны бирәм дә ди. Әйе, әлхәмдүлилләһ ди, без килешү башка бер тиен дә артык бирмим ди инде. Әйе. Үзен шуннан соң инде Шувайл үзен бай итеп, әйе, гади бит инде, аңлап та бетерми, 1000 дирхам ничә, 100 мең дирхам нәрсә икәнен. Үзен бай итеп, кардәшләренә мактанып, ничек үзен хикмәтле акча алуын күрсәтеп, әйе, түләтеп 1000 дирхам акчасы булуын күрсәтеп, аның дусларына алар янына чыга инде. Менә. Менә ди, мин ди, әлхәмдүлилләһ ди, 1000 дирхамга алдым ди, әлхәмдүлилләһ ди, теге үзен юатасы килми бит инде, теге карчыкны алып чыга алмады бит, шулай. Үзенең инде шундый теге акча да алып чыккан инде. Һәм инде шуннан соң дуслары әйтә, син ди шушы патша хатыннан 1000 дирхам гына алдыңмы ди? Беләсеңме, ул ди күпме түли алыр иде ди. Һәм бу әйтә, шулаймы ди? Ә 1000 дирхамнан да акча, зуррак акча бармы икән ул ди. Һәм инде шуннан соң инде кайта. Моны инде бу хәбәрне Халид ибн Валидка җиткерәләр. Һәм инде Халид тә моны сөйләгәч, рәхәтләнеп көлде ди. Һәм әйтте ди, адәм баласы инде менә безнеңчә уйлый ди, предполагает, мәсәлән, человек предполагает, а Аллаһ располагает дигән сүз бар бит, шулаймы? Шуңа күрә инде менә шу Аллаһ Тәгалә кеше бер төрле уйлый ди, ләкин Аллаһ Тәгаләдән нәтиҗәсе икенчедә булырга мөмкин ди. Шуңа күрә җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, шуңа күрә менә монда да бу ничә еллар шулаймы теләп, әлхәмдүлилләһ, пәйгамбәребез янына килеп, чөнки чыннан да пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әгәр дә берәр нәрсәне әйтсә, Аллаһ теләсә, яки Аллаһ Тәгаләдә булган гыйлем аркылы аны җиткерде, шулаймы, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде менә бу егеткә дә, менә бу кыйссада бу булган хәл бит инде, сирадан, пәйгамбәрнең тормышларыннан, сәхабәләр тормышыннан, әлхәмдүлилләһ, алынган. Әйе, чыннан да, нәрсә Аллаһ Тәгаләнең, Тәгаләнең теләгенә иреште бу кеше. Шулаймы, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә инде, нәрсә, нәтиҗәдә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә анарга бирде, ничә еллар булса да, әлхәмдүлилләһ, ләкин инде өметләнгән шушы егет ничә еллар үзенең шушы принцессасын күрер өчен, әлхәмдүлилләһ, шушы гаскәрдә булып, әлхәмдүлилләһ, китереп җиткергән Аллаһ Тәгалә, шулаймы? Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә. Һәм инде нәрсә эшли? Барыбер Аллаһ Тәгалә ниндидер бер нәтиҗәгә җиткерде, шулаймы? Аллаһка шөкер. Сүземне бетереп, шуны әйтәсем килә, кардәшләрем. Аллаһның теләге безнең теләктән меңнәр, миллионнар тапкыр өстендер. Аллаһ теләмәсә, эшебез килеп чыкмас. Аллаһ теләсә диеп тә без борчылырга тиеш бернинди хакыбыз юк. Борчылырга тиеш түгелбез. Без сабырлардан булырга тиешбез һәрвакыт. Әгәр дә берәр эшебез килеп чыкмый икән, әлхәмдүлилләһ дип әйтергә тиешбез. Аллаһка барча нәрсә дә мәгълүм. Аллаһ Тәгалә барча нәрсәдән дә хәбәр. Аллаһ Тәгалә киләчәк көнеңне белүче. Һәм инде Аллаһ Тәгалә бары тик хәерлелекне генә сорарга тиешбез. Һәм инде иманыбыз камил булган халәттә, Аллаһ Тәгаләгә ышанган халәттә, Аллаһ Тәгаләнең теләгенә ирешергә Аллаһ Тәгалә җәннәтләрен насыйп итсен. Менә теләге Аллаһ Тәгалә, безнең теләк, һәрбер безнең дә теләге җәннәткә эләгү. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Безнең теләгебез һәм инде шушы теләгебезгә ирешер өчен һәр вакытта да без Аллаһ Тәгаләдән дога кылырга тиешбез. Һәм дога кылганда беләсезме, җәмәгать, сорарга тиеш. Аллаһ Тәгаләм җәннәтне бир инде дип үҗәтлек белән сорарга тиешбез. Әгәр дә инде әйтсәк икән, Аллаһ Тәгаләм җәннәтне бир инде, иншалла дип әйтсәк, Аллаһ Тәгалә теләсәң дә, теләмәсәң дә бир инде дигән шикелле килеп чыга. Шулаймы? Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, догада да үҗәт булыгыз дип. Аллаһ Тәгаләм бир инде дип. Әлхәмдүлилләһ, шуңа күрә инде без менә монда җыелганбыз икән, монда җәмәгать. Чыннан да без Аллаһ Тәгаләнең җәннәтен өмет итеп җыелганбыз, Аллаһка шөкер. Нәрсә ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, әгәр дә ди бер җиргә мөселманнар җыелса, мәҗлескә дип әйтик инде, мәҗлес дигән сүз җәләсә сүзеннән, әйбәт, утырышу, берәр җиргә җыелсалар ди, Аллаһ Тәгаләнең бар җир йөзендә фәрештәләре ди, һәм алар, менә без бит инде түгәрәкләшеп утырсак, алар өсте-өстенә утырырлар ди. Һәм инде шуннан соң Аллаһ Тәгалә алардан сорар ди, минем бәндәләрем нәрсәгә җыелдылар дип. Әй, әлхәмдүлилләһ, менә без җыелганбыз, шулаймы? Һәм инде шуннан соң фәрештәләр әйтте, я Раббым, Аллаһ Тәгалә, алар сине биекләр өчен, зикер итәр өчен җыелдылар ди. Һәм Аллаһ Тәгалә сорый алардан. Ә алар миннән нәрсә сорыйлар соң дигәч, фәрештәләр әйтә, я Раббым, алар синнән нәрсәсен сорыйбыз? Җәннәтне сорыйбыз. Шулаймы? Әлхәмдүлилләһ. Һәм инде шул Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әллә аларның җәннәтне күргәннәре бармы ди? Һәм фәрештәләр әйтә, я Раббым, алар ди җәннәтне күргәннәре дә юк ди. Әгәр дә җәннәтне күрсәләр ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, фәрештәләр әйтә, я Раббым, әгәр дә алар җәннәтне күрсәләр ди, алар изгелекләр кылырга, гыйбадәтләр кылырга ашыгырлар иде ди. Һәм Аллаһ Тәгалә кабат сорый фәрештәне. Алар нәрсәдән миңа сыгыналар соң дигәч, фәрештәләр әйтә, нәрсәдән сыгына алабыз? Җәһәннәм газабыннан, шулаймы? Алар сиңа газаптан, җәһәннәм газабыннан сыгыналар ди. Һәм инде шуннан соң әллә ди аларның җәһәннәмне күргәннәре бармы ди. Һәм инде шуннан соң нәрсә диләр фәрештә? Юк, Раббым, аларның җәһәннәмне күргәннәре юк ди. Әгәр күрсәләр ди Аллаһ Тәгалә, алар гөнаһ кылудан качырлар иде. Газабыннан, газабыннан качырлар иде. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Шушында утыручыларның әй, гөнаһларын кичерәм ди. Әй, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә шушы гөнаһларыбыз кичереп кайтудан бер сәбәп булса инде, иншаллаһ. Иншаллаһ. Һәм инде шуннан соң нәрсә ди? Әй, әлхәмдүлилләһ, бер фәрештә әйтә, я Раббым ди, анда ялгыш кына бер кеше килеп кергән ди. Әй, аны кайдан языйм ди. Әй, шуннан соң нәрсә ди? Аны да шунда утыручылардан языгыз ди. Һәм инде ул да нәрсәгә эләгә? Аллаһның рәхмәтенә эләгә, Аллаһның мәгъфирәтенә эләгә, җәмәгать. Әлхәмдүлилләһ, иншаллаһ, кемдер шунда менә бүген дә ялгыш кына бәлки килеп тә, әлхәмдүлилләһ, шушы мәҗлестә, әйе, Иншалла, Аллаһның рәхмәтенә ирешеп кайтырга мөмкинбез, гөнаһларыбыз кичереп кичерелгән халәттә кайтырга мөмкинбез. Шуңа күрә җәмәгать әйтәсем килә, иртәгесе көнебез ничек булачагын без белмибез. Бүгенге көн белән Аллаһка гыйбадәт кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Аллаһ Тәгаләнең яраткан бәндәләреннән булырга насыйп итсен. Киләчәк көнебез хәерлелек белән, иншаллаһ, гыйлем белән, гыйбадәт белән, иншаллаһ, башланып, әйе, әлхәмдүлилләһ, әгәр дә вакыты җитеп, Аллаһ хозурына китәргә насыйп була икән, әйе, иман белән китәргә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде. Инде бер шигырь белән тәмамлап китәсем килә. Бик матур шигырь, әлхәмдүлилләһ, Иртәгә дип атала. Тормышымда булган хаталарны иртәгә мин мотлак төзәтәм. Шулай диеп әйткән кешеләрне бу дәвердә бик еш күзәтәм. Күп кеше әйтә бит, шулаймы? Иртәгә мин төзәлермен дип әйтә алар. Бүген түгел, иртәгене көтәм. Шулай үтә еллар һәм айлар, иртәгә дип әйткән кешеләр дә үз-үзләрен хәтта алдыйлар. Барыбыз да, барыбыз да бүген яшибез бит. Иртәгесе булыр иртәгә, аңлагызчы шушы хакыйкатьне, абынмагыз кәкре киртәгә. Тормышның да булган хаталарны, тормышыңда булган хаталарны төзәтергә ашык син бүген. Ни булырсың, кинәт сорамыйча, ишек какса иң соңгы көнең. Берәр кемгә авыр сүзләр әйтсәң, авыр сүзгә рәнҗи бит күңел. Иртәгене көтмә, гафу сора, беребез дә мәңгелек түгел. Һәр минутның кадерләрен белеп, ирешергә тырыш бәхеткә, иртәгә дип әйтмә, бик соң булыр, төшерсәләр сине салкын ләхеткә. Шуңа күрә, җәмәгать, иншаллаһ, иртәгесе көн без белмибез, бүгенге көндә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгында, рәхмәтендә булырга Раббым насыйп әйләсә. Субханакаллаһумма бихамдик, нәшһәдү ан ла илаһа илля ант, нәстәгъфирука ва нәтубу иләйк. Аллаһ Тәгалә разый булсын, кабул булсын, иншаллаһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ.